Ғабдулла Тукай исемендәге Казан дәүләт филармониясының фольклор музыкасы ансамбле солисты, Татарстан Республикасының ат казанган артисты Рөстәм Гыйльфанов. Ил сагынып көткән Зия Күлбәков сүзләре. Җыр 1968 елда язылган. Бу җыр сәхнәдә беренче тапкыр башкарыла. Рояльда Илдар Арсланов. Асырлар үткән, ил сагынып көткән, батыр ирнең килер көннәре. Айда инде күктән, йөзем зәңгәр күргән, нур чәчмәгән кара төннәрен. Җирдә сулар кипкән, килгән кошлар киткән, данлы батыр ирне сагынып ине көткән. Шайкалды диңгезләр, елмайды йолдызлар, килде күктән көткән батыр ир. Кояш йөзен ачты, алтын нурын чәчте, иркен сулыш алды туган ил. Татлы сулар акты, барын юллар якты, кипкән сулган гөлләр гөрләп чәчәк атты. Тауга менде, ал байрагын элде, сызды җиргә яңа якты юл. Бәхет яулап алды, халкы өчен янды, мәңге үлмәс яшәү тапты ул. Дус булды дусларга, аяусыз дошманга, азат итте илен, матур туган телен. Дус булды дусларга, аяусыз дошманга, азат итте илен.